Тапшыруны башлап, беренче сәламны Кирюшкина авылына юллыйбыз. Бүген язмыш дигән олы укытучы, хөрмәтле якташыбыз Сафина Эльмира Камил кызының тормыш көндәлегенә үзе 2 бишле куя. Аны онтылмаслык матур юбилее белән ихластан кияве Фиргать, кызы Лилия, оныклары Мәрьям, Гүзәл һәм Ильяс котлыйлар. Әниебез, яраткан әбиебез безнең бүгенге 2 бишлесенә нык лаек кеше. Гомере буе авыл җирендә яшәп, ул бик тырыш, уңган хуҗабикә, яраткан һәм яратылган хатын, иң газиз, олы йөрәкле ана, Газиз әбекәй исемендә шын килеш яклап чыкты. Үзенең 3 баласын үстереп, киң күңеле, бетмәс-төкәнмәс энергиясе һәм позитив дөньяга карашы аның тагын 2 баланы үз итеп, ятим балалар йортыннан алып кайтты. Бүгенге көндә алар өчен җанын да кызганмый яшәп, улыгайган балаларының җимешләрен сөеп, матур яши ул. Кадерле без, син өйдә булмасаң, әллә ничек салкын һәм караңгы төсле тоела безгә. Ә син кайтып кергәч, назлы яз кояшы чыккандай була. Без шул кадәр синең тәмле ризыкларыңны яратабыз. Янәшәңнән һич тә китә алмыйча, гел татлы сүзләреңне тыңлап кына яшәр идек дибез. Улыгаям дисең. Улыгаймы булмый инде ул. Синең өлкән улыңа да бит 36, кызыңа 32, ә иң кечкенә балаңа әле 11 генә яшь. Шуңа күрә синең бар кемнәр өчен шатланасы, кемнәр өчен куанасы һәм яшисе дә алда. Бүгенге бәйрәмеңдә теләгебез бер генә. Саулык сиңа, кадерлебез. Чөнки син дөньяда яшәп, безне дә бәхетле итәсең. Синең елмаюың безгә дәрт бирә. Олы адымнар ясарга көч исте. Кадерлебез, без барыбыз да сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Гомерең зинһар озын, саулыклы булсын. Раббыбыздан берне генә сорыйбыз. Әнкәебезне озак яшәтсен. Калганын үзебез дә булдырып, сиңа ярдәм итәчәкбез. Бишек бабын төннәр буе селкеп, назлап безне үстердең. Төннәреңне йокламыйча борчуларда үткәрдең. Балаларың рәхмәт әйтә, бар изгелегең өчен. Оныкларны яратырга бирсенче сиңа көчен. Мәңге яшә, безгә синең елмаюың дәрт бирә. Сине кышып, назлап алып, яратырга нык килә. Бәхетле бул, саулыгың да какшамасын һич кенә. Без сиңа һаман сабыйдыр, без сиңа гел кечкенә. Котлыйбыз әни туган көнең белән, чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табык котлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Алла, озын-озак еллар иркәләп, әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Хөрмәтле Эльмира Камиловна, чын күңелдән барча котлауларга да кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Аны кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Uzan күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз.
Яшә шатлыкка күмелеп, тагын, тагын, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр